Так, тамашачы Зөлфирә сольный гына җырласын диеп сорый башласа, нишлисең алмаз? Сольный җырлыйсың бит инде. Сольный гына. Дуэт җырламаска. Әй. Бик әйбәт ярар. Минем бер газабым бетер. Безнең тавышлар туры. Шул. Болай да миңа шуңа комментарийларда язганнар, хәтерсендер бит инде хатын, кемгә кирәксең син, хатыныңа ияреп бөгелеп дип. Чөнки Зөлфирәнең тавышы ул җырчы тавышы беренчедән, чын мәгънәсендә минекедән аермалы буларак. Һәм минем тавышка туры китерү өчен синекен Миңа югарак, сиңа түбәнрәк. Бузганчы, лучше минекен бераз дискомфорт булса булыр, ләкин теге приятный мужской тавыш чыксын дип тырышабыз инде. Тырышабыз, әкренләп чыгып килә шикелле. Әгәр дә киләчәктә Зөлфирә җырчы булып, мин бу концертларның алып баручысы булып, нәфис остасы булып йөрсәм, мин бөтенләй шат кына булыр идем.